Күпме кан, күпме яшь ат ите, Ялтырый бүренең күзләре. Бит моны төн буе атышып Тураган кешеләр үзләре. Бүреләр башлыгы карт бүре, Исереп кешеләр канына йөргәндә, Сискәнеп туктады бер авыр яралы янына. Яралы ыңгыраша, саташа, Каенга терәгән башкаен. Кызганып егетне җил белән Тибрәнеп сыкрана ак каен. Муса Җәлил күршеләр, Күрше белән борыннан Булмады һич татулык. Көн саен бер усаллык, Көн саен бер катылык. Мин кибәргә керелсәм, Ул чыгарып көл түгә. Мин коймага кар өйсәм, Ул таратып бетерә. Быел абзар артыма Чәчтем кызыл кәбестә. Күршем инде билгеле, Киртә миңа һәр эштә. Минем кызыл кәбестәм Кыяклангач, өлгергәч, Быел бәлеш ашыйм дип, Эчкә җылы йөгергәч, Күршем беркөн базардан Алып кайтты бер кәҗә. Оныта алмыйм бу мутлыгын Аның шушы көнгәчә. Каһәр суксын, җил йотсын Бу өметсез кәҗәне. Нинди каты кыйнап та Җитмәде бит әҗәле. Көн дә килә кунакка, Мут басып тоякларын, Кырып, кыркып бетерде Кәбестә кыякларын. Бетте бакчам, кырылды, Һич чара юк каһәргә, Охшап калды түтәлләр Бомбаланган шәһәргә. Минем горбел, маем-маем, Кара болын акбаем. Күп йөгерәм, күп өрәм, Күп ишетәм, күп күрәм. Хәзер аңа мин сугыш һөнәрләрен өйрәтәм. Чаптыртам да сикертәм, менә шулай өйрәтәм. Ул окоптан окопка хат ташуга өйрәнсен, командирын дошманнан саклашырга өйрәнсен. Яралыга су үтсен, һәр нәрсәгә өлгерсен. Нәрсәгә дә сизсә дә, командирга белдерсен. Менә шулай барсын да мин өйрәтәм Акбайга, Акбай әзер һәрвакыт туган илен саклауга. Муса Җәлил, Шакир белән Гали. Шакир белән Гали кырдан кайтып киләләр иде. Шакир эчтән бер уй уйлап, ашыгып алга йөгерде. Ул чыкты да басмадан, такталарны тарттырып, Гали баскач егылсын, дип куйды чак-чак эләктереп. Бик аз гына киткән иде, очрады бер эт аңа. Куркып кинәт кычкырды да чапты кире басмага. Куркуыннан онытып, басмага килеп керде. Басма китте ычкынып, Шакир елгага чумды. Муса Җәлил, ышанма. Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, Ул егылган, арып, дисәләр. Син ышанма, бәгырем! Мондый сүзне дуслар әйтмәс, Якын күрсәләр. Байрагыма каным белән язган Антым чакыра алга барырга. Хакым бармы минем абынырга? Хакым бармы арып калырга? Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, Алмаштырган илен дисәләр, Син ышанма, бәгырем, Мондый сүзне дуслар әйтмәс, Мине сөйсәләр. Илдән китәм, Илһам, синең өчен, Автоматны асып аркама. Илемне һәм сине алмаштыргач, Җирдә миңа ни кала? Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, Муса инде үлгән, дисәләр. Син ышанма, бәгърем, мондый сүзне Дуслары әйтмәс, сине сөйсәләр. Туфрак күмәр тәнне, күмә алмас ялкынлы җыр тулы күңелне. Үлем! диеп әйтеп буламы соң, җиңеп үлгән мондый үлемне? Уянды иртән палата яз исе белән тулы. Сестра керде. Кояшның беренче нуры булып. Кулында аның суланган мимоза букетлары. Елмаеп карый аңарга палата егетләре. Яз килде! диде шаян кыз. Бу сезгә яздан бүләк. Бүз тургай сайрый һавада. Сезгә нык саулык теләп. Ә, беләсезме, егетләр, Язны бит бу якларга сез китердегез данлыклы, җиңүле байракларда. Сез кичә немец явыннан арчыган җирдә бүген гөрләве гөрли. Мимоза елмаеп ачкан гөлен. Җырларым, сез шытып йөрәгемдә, Ил кырында чәчәк атыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, Шулкадәрле җирдә хакыгыз. Сездә минем бөтен тойгыларым, Сездә минем керсез яшьләрем. Сез үлсәгез, мин дә онтылырмын. Яшәсәгез, мин дә яшәрмен. Мин кабыздым җырда ялкын итеп, Йөрәгем һәм хаклык кушканны. Җырым белән дусны иркәләдем. Җырым белән җиңдем дошманны. Алдалмас мине түбән ләззәт, Вак тормышның чуар пәрдәсе. Шигыремдәге чынлык, ут һәм сөю, Яшәвемнең бөтен мәгънәсе. Үлгәндә дә йөрәк туры калыр, Шигыремдәге Изге антыма бар җырымны илгә багышладым. Гомеремне дә бирәм халкыма. Җырлап үттем данлы көрәш кырын, Җырлап килдем тормыш языма. Соңгы җырым палач балтасына Башны тоткан килеш языла. Җыр өйрәтте мине хөр яшәргә һәм үләргә кыю ир булып. Гомерем минем моңлы бер җыр иде. Үлемем дә яңгырар җыр булып. Муса Җәлил, яшь ана. Авыл яна. Шәфәкъ нуры булып уйный күктә янгын шәүләсе. Күмерләнгән өйнең тупсасында аунап ята ана гәүдәсе. Алты айлык бала елый-елый капшый аның сулган күкрәген. Ятып суыра, туктап карап тора, үксеп уа аннан күзләрен. Палач үзе кача көнбатышка, Өстерәлә ватык көймәсе. Куа аны арттан, ядрә булып, Ана каны, бала күз яше. Күрше кызы Сәрвәр базда иде. Ишетеп чыкты бала тавышын, кинәт куркып, сүзсез катып калды. Үлгән килеш күреп танышын. Ул баланы алды кочагына, яшен сөртте, үпте, юатты, алып кайтты, җылы сөт эчерде, кулларына алып уйнатты. Ул сикертте аны тезләрендә. Ана дәрте анда кабынды. Бала көлде, аннан әннә диеп, күкрәгенә аның сарылды. Сәрвәр әле. Бары унҗидедә тормыш аңа яңа башлана. Ул елмая, ана назы белән, ана бәхете белән шатлана. Сез күрерсез, шундый матур итеп, ул баланы карар, үстерер. Тәрәзәдән һәр кич яшь ананың дәртле бишек җыры ишетелер. Күңелем оча минем канатланып, аның җырын тыңлап узганда. Рәхмәт сиңа, илем, шундый йөрәк биргән өчен безнең кызларга. Урыны аның түрдә, югарыда. Баш иям дә тынам эчемнән. Зур заллардан орган тавышлары Ишетелә томан эченнән. Миңа гармун, гармун җитми читтә, Юлларыма ятар таң нуры. Яңгырасын иде Европаның уртасында Татар гармуны. Яңгырасын иде бер минутка, Европада Арча, Сарманнар Түземәс торыр татар егетләре, Сугышларда башын салганнар. Түземәс торыр татар егетләре, Аларнымы туфрак кар каплар? Иярерләр шул гармунга алар, Германия һәм Польша Карпаттан Көрегендә кара урман шаулый. Юллар авыр, юллар бормалы, Сикәлтәле үз язмышы кебек Бу татарның бөтен моңнары. Азат итә, сугыша, һәлак була Батырларча типкән мең йөрәк. Үлгәннәр дә шул гармунны сагына, Үлгәннәргә хәтта моң кирәк. Әнвәр Давыдов, Чорлар чатында поэмадан өзек. Беләсеңме, тормыш ул нәрсә? Беләсеңме, бәхет ул. Яңадан башла. Беләсеңме, тормыш ул нәрсә? Беләсеңме, Бәхет ул нәрсә? Без барабыз икәү янәшә, Безне күпме яңа юл дәшә. Урманда чык, далада рәшә, Иярченнәр күктә серләшә. Елга белән елга берләшә, Ил өстенә гэслар нур чәчә. Илләр шатланша, гөрләшә, Шулай атла, шулай мең яшә! Беләсеңме, бәхет ул нәрсә? Эштән күңелең җырлап җибәрсә! Беләсеңме, бәхет ул нәрсә? Юлда битеңә талгын җил бәрсә! Беләсеңме, бәхет ул нәрсә? Кеше сиңа рәхмәтен әйтсә. Беләсеңме, бәхет ул нәрсә? Эзең калсын, үлсәң дә гәрчә. Әнәс карый ак каен. Шомырт куаклары арасында сузылып үскән безнең ак каен. Көз көнендә яфракларын коеп, Яшел күлмәк кия яз саен. Талгын җилләрнең мөдрәсеннән Тәмле исләр аңкый һәр якка. Ләбердәшеп куя яфраклары, Эх, күңелле була шул чакта. Матурлыгын сөеп, бәрхет түшле купшы кошлар куна аңарга. Без ял иткән чакта матур кичне, йә иртәне котлап сайрарга. Табигатьнең дәртләндергеч көен без алардан йотлып тыңлыйбыз. Тыңлыйбыз да бакча яме булган Аккаенны мактап җырлыйбыз. Муса Җәлил, томаулы гыйшык. Егет чагым. Үлеп гашыйк булдым контордагы бер яшь матурга. Шагыйрьләрчә әйтсәк, гыйшкым минем чәчәк атты кышкы салкында. Гөнаһ шомлык, кышкы салкын белән томау төште беркөн борынга. Һәм томаулы килеш киттем шулай. Кыз чакырган махсус урынга. Утырабыз икәү. Мин яулыкны калдырганмын онытып өемдә. Ә борын нәкъ төпсез кое кебек сәгать саен литр кимендә. Нишлим инде? Тәмам гаҗиз булдым. Сүз әйтергә хәтта тилмерәм. Җаным, дим дә, әпчи! дип төчкерәм. Сөям, дим дә, борын сеңгерәм. Ансы бер хәл, бәлки төчкерми дә утырыр идем тавышсыз гына. Гашыйкларча авыр сулыйм дисәм, Ямьсез итеп борын сызгыра. Бәла икән, дуслар, томау белән гыйшык арасында тартышу. Кочакла да кызны син, әйт, имеш. Мин, әпчү! Сине, әпчү! Утыра торгач, ахры, мин дәртләнеп, тотып кызны ике кулыннан, бер кызык сүз әйтеп көлгән идем. Чыкты куйды куык борыннан. Куык кунды барып кыз борынына. Кыз аптырап битен каплады. Мин дә сиздем шунда. Мескен гыйшкым кызган куык төсле шартлады. Кыз торды да кинәт әйтте миңа. Еламады үзе, көлмәде. Сөям диеп кызга үрелгәнче, сөрт борыныңны, егет элгәре. Кызым китте. Мин дә шул гарьлектән түзалмыйча йөрәк януга, ни кызык бар миңа яшәүдән дип, аптекага киттем агуга. Ярсый-ярсый бардым, һәм һич бушка булмады бу минем баруым. Алып кайттым өйгә аптекадан бик куәтле томау даруын. Мин күрмәдем артык мәгъшукамне, томау бетте, гыйшкым онтылды. Көчле булды дару, егет күңеле ике чирдән бергә котылды. Яшьлек үтте. Инде картаелды. Яшим хәзер читтә, ышыкта. Теләсәм дә хәзер эләкми миңа бер томаулы гына гыйшык та. Муса Җәлил, Мәхшәр. Алар, алар җыйнап аналарны, Балаларны кырга кудылар, Казыттылар чокыр, Ә үзләре читтән көлеп карап тордылар. Ә аннан соң чокыр кырыена Тезделәр дә хәлсез халыкны. Зур борынлы, ямьсез, бакыр күзле Исерек майор өскә калыкты. Көн яңгырлы иде. Берсен-берсе этә-төртә кургаш болытлар иелделәр җиргә. Юк, бу көнне, бу көнне мин мәңге онытмам. Үзем күрдем, үз күзләрем белән үкереп акты ничек елгалар, балалар күк ничек үкси-үкси яшен түкте ярсып җир-ана. Үзем күрдем, ничек моңлы кояш болыт аша җиргә сузылып, үксеп үпте үксез балаларын соңгы кабат кысып, суырып. Нәфрәтеннән, йөрәк ачысыннан көзге урман шашып шаулады, ишетелде калын бер имәннең авыр сулап җиргә ауганы. Яшь балалар куркып аналары итәк итәгенә елап ябышты. Мылтык тавышы кисте карт ананың йөрәгеннән чыккан каргышны. Мин сезгә үзем язган Минһаҗ маҗаралары дигән шигырьне тәкъдим итәм. Минһаҗ абзый кайткан! Ут эченнән. Җыелдылар олы кешесе! Сорау ява. Улын я әтисен, ирен күрмәгәнме янәсе? Ашыкмыйча төрә махоркасын. Бераз килә хәмер исләре. Бу мизгелне күпме көтте солдат. Саф һавалы авыл кичләре. Соң син нәрсә инде, Маһирәттәй? Сколько солдат? Большой бетерәсәй. 1000 километрга сузылган фронт күрмәгәчтән аңларсыз, әй. Күкрәктәге орден нәрсә өчен? Нинди батырлыкка бирелде? Элек. Электәнге Минһаҗ һаман да шул. Күзләр кысылып, түшләр киерелде. Берчак разведкага җибәрделәр. Синнән шәбрәк солдат юк, диләр. Кем дошманның планын белә, җиңәр. Немец тапкан, бар серен сөйләр. Көтмәгән җирдән бәрдем дә кердем, тра-та-та-та, кирәген бирдем. Мич башында бер генерал күрдем, күзем акайтып, хинды хох дидем. О, ул бик важный генерал иде. Серләренең файдасы тиде. Туктады Минһаҗ. Шинелен салды, солдат бүреген башына киде. Сөйләгәннәре ялган булса да, шулай кирәген йөрәге сизде. Бар авылдашның кайгылы башы горурланудан түшәмгә тиде. Маҗараларның бу башы иде. Рәхмәт. Җәлил минем горурлыгым. Шәһәр уртасында бер һәйкәл бар. Сукмагыннан кеше өзелми. Җәлил абый мәгърур басып тора, горур башы аның иелми. 42 нең салкын кышларында Минзәләмдә белем алгансың. Шәһәремә изге теләк теләп, яу кырына китеп баргансың. Сугыш уты тынган араларда калкып чыккан шигырь юллары, шушы ләгънәт төшкән көрәшләрдә башын салган татар уллары. Илен мактап, киләчәкне көтеп, өмет белән иҗат иткән ул. Фашист төрмәсендә яткан чакта шигыре белән каршы торган ул. Сындырмаган аны бервакытта ялган сүзләр, коры вәгъдәләр. Илем өчен үләм, кирәк икән, Ватанымда мине көтәләр. Туган илгә кайтты сине эзләп, Йөрәк хисе тамган дәфтәрләр. Илдә генә түгел, дөньяда да Аны хәзер бар да беләләр. Тормыш юлың һәркем өчен өлге, Син һәр яктан үрнәк булгансың. Тыныч тормыш, муллык киләчәген Күп еллар ук алдан күргәнсең. Синең исемең горур яңгырый, Җәлил, Җир шарының һәрбер читендә. Якты кояш, еллар иминлеге балкып торсын илем күгендә. Җәлилне данлап. Үлем белән очрашканда богауланган иде кулларың. Ил онытмас синең кебек ныклы рухлы батыр улларын. Буыннан буынга җиткереп, шигыреңне сөйләп туймыйбыз. Бүтән сугыш булмасын дип, без Ходайдан ярдәм сорыйбыз. Елап түгел, соң сулышка тиклем син елмаеп бактың үлемгә. Шул елмаю синең чагыла күк Җиңү бәйрәменең түрендә. Чит җирләрдә ятып калсаң да син, Исемең яши безнең күңелдә. Җәлил укулары оештырдык, Данлап сине менә бүген дә. Һәйкәлеңә киләм чәчәк тотып. Муса Җәлил, халкым каһарманы. Бирешмәдең авыр көрәштә. Туган якка мәшһүр даның кайтты. Мәңге яшәр өчен үлгәч тә. Шигырьләрең белән көрәштең син, Төрмәләрдә газап чиксәң дә. Моңлы бер җыр булып яшәрсең син, Бик күп, бик күп еллар үтсә дә. Муса абый, герой шагыйрь булып, Син яшисең безнең күңелдә. Җырларың да көчле девиз сыман, Яңгырыйлар әнә бүген дә. Һәйкәлеңә киләм чәчәк тотып. Сөйләшәсем килеп эндәшәм. Син дәшмисең, күңелемдә йөрткән шигырьләрем миңа эндәшә. Милләтеңнең горур улы булып, яшә, Җәлил, яшә, мең яшә! Кая гына башым куйсам да, Кайгы талый йөрәк итемне. Кич ятсам да, иртә торсам да, Әллә нәрсәм җитми шикелле. Аяк, кулым бөтен-бөтенен, Буй-сынның да сизмим кимлеген. Бар нәрсәм дә җитә җитүен, Җитми бары иркем, хөрлегем. Үзем теләп йөртер булмагач, Юк аягым минем, юк кулым. Нәрсә соң ул, иркем булмагач, Бар булуым белән юклыгым? Атам, анам юк та, илем дә, әйтегез, мин ятим идемме? Мин югалттым ды җирендә анамнан да якын илемне. Мин кол монда. Йортсыз, ирексез, ирексез һәм илсез. Мин үксез. Атам-анам булган булса да. Булыр иде урыным бусага. Булыр идем һаман мин ятим тик таланган этләр миңа тиң. Алтын иркем, азат тормышым, кая очтың киек кош булып? Ник очмады соңгы сулышым шунда бергә? Шунда бергә сиңа кушылып. Белдем микән ирек кадерен? Хөр чагында, дуслар, элек мин. Татып авыр коллык җәберен, инде белдем тәмен ирекнең. Шатландырса, шатландырса язмыш күңелне, кавыштырып ирек сердәшкә, багышлармын калган гомерне ирек өчен изге көрәшкә. Аста торып бүген таң аттырдым. Чулпан йолдыз калыкты нурланып. Чулпан кызым шунда күз алдыма килеп басты, сузып кулларын. Киткән чакта кызым нигә шулай күзләремә әрнеп карадың? Сиздеңмени, әткәң йөрәгенең синең янда өзелеп калганын? Сиздеңмени, синнән аерылуның үлем төсле ачы булганын? Сиздеңмени, синнән аерылганга әткәң күңеле шулай тулганын? Тәрәзәдән озак карап бардым. Шәүләң торды күзем алдында. Син янгансың икән йолдыз төсле, Нурың сибеп гомерем таңында. Әниең белән кызым, сез икегез Тормышымның нуры идегез. Сокланырлык матур тормыш безгә Бүләк иткән иде илебез. Фашист керде басып җиребезгә, Аркасына асып балтасын. Ул яндыра, вата илебезне, Ничек шуңар түзеп торасың? Киттем, кызым, якты бәхтебезне Бирмәс өчен фашист кулына. Егылсам да, алга егылырмын, Киртә булып дошман юлына. Мин саклармын йөрәк каным белән Илемне һәм сезне, аппагым. Шатланырмын күреп һәр таң саен Үз илемдә чулпан калыкканын. Мәңге сүнмәс минем каным белән Җиргә туган якты чулпаным. Сиңа биреп йөрәк тибешемне, Мин гүремдә тыныч йоклармын. Ян, йолдызым, якты нурларыңда Чагылдырып минем гомерне. Синең бәхтең өчен һич сызланмый. Каршы алам көлеп үлемне. Хуш, аппагым. Алсу таң атканда, Нурлар сибеп чулпан калыкканда Мин кайтырмын сиңа. Җиңү даным, автоматым булыр аркамда. Без аталы-кызлы кавышырбыз. Яшь аралаш, көлеп, шатланып. Һәм карарбыз илдә давылдан соң матурланып ал.